Hayırlı kış, hürmetli televizor qarawchilar. Efirda Qursa başı vaqti topshiruvi. Studiyada Asaliyeva Lyulina. Bugungi chaqirishda maktab turida umumiy ma'lumot, maktabimiz tarixi, bilim oldi kitobxonaning roli, o'quvchilarning har yoqli o'sishida tugaliklarning ahamiyati, o'quvchilarning texnologiya darslarida yetishtirgan qo'llashlarning ko'rgazma, to'planuv salomat o'sishning muhim komponenti, maktab bolalar ishmasi, o'quvchilar dumisi, sport salomatlantirish ham harbiy patriotik tarbiyaligining yurgitila. Hozir shular turida to'liq. Maktabning burchi bolani o'qira ham ezirg'an öğreti tugul, shaxs bo'laroq o'sish sharaflar tudirib, misoqiy turmush qaroqli kishi deb tarbiyalaw. Bu yo'nalishda narsa erishani turunda ilgizanagim reportajында. Исәмсез хөрмәтле телевизор караучылар. Без Курсабаш төп гомум белем бирү мәктәбе бинасында. Ул 2 катлы, 192 урынга исәпләнгән. Мәктәбебез якты, җылы, һәр өчен аерым кабинетлар булдырылган. Алар тиешенчә җиһазландырылган. Мәктәп ул кабинетларда безгә ныклы белем алу өчен уңайлы шартлар тудырылган. Укучылар фәннәрне ныклы үзләштерсен өчен укытучылар бик күп тырышлык куялар. Шуңа күрә фән олимпиадаларында да яхшы күрсәткечләр бар. Мәктәп еллары һәр кешенең тормышында иң истәлекле, иң бәхетле еллар. Мәктәп зур коллектив ул. Аны тирән белемле, таләпчән мәктәп директоры Шарипов Айдар Нагимович җитәкли. Сүз Шарипов Айдар Нагимовичка бирелә. Курсабаш төп гомум белем бирү мәктәбендә барлыгы 42 бала белем ала. Шуларның 10-сы түбән утар, 2-се югары утар авылларыннан йөреп укый. Мәктәптә 18 педагог белем һәм тәрбия бирә. Шуларның 14-те беренче категориялы укытучы. Коллективта һәркем үз эшенең остазы. Мәктәбебез якты, җылы, ныклы белем алу өчен барлык уңайлы шартлар тудырылган. Ел сайын уку йортыбызга классик ремонт үткәрәбез. Узган җәйдә районыбыз башлыгы Миннеханов Рәис Нургали улы ярдәме белән өр-яңа спорт майданчыгы булдырылды. Мәктәп тормышында үз көчен керткән барлык җитәкчеләргә, спонсорларга, әти-әниләргә бу уңайдан рәхмәт әйтеп үтәм. Район, республика күләмендә үткәрелә торган барлык чараларда актив катнашабыз һәм яхшы нәтиҗәләргә ирешәбез. Укучылар барлык таләпләргә җавап бирерлек итеп белем алалар һәм имтихан контроль эшләренә уңышлы тапшыралар. Тарих учырлар шаһиты, хаклык нуры, тормыш хәтере, үткәннәрнең ишесе. Безнең мәктәптә дә үткәннәрне күз алырга ярдәм итүче бик күп материаллар тупланган музейбыз бар. Тулырак таныштыру өчен сүз хәбәрчебез Зилә Нагимовага бирелә. Музей халкыбызның үткәнен чагылдыручы изге урыны. Аларда халык хәтере, үткәннәрнең кайтавасы, ядкары. Туган тел, туган як. Туган авыл тарихын белү, өйрәнү, авыл баласы өчен кызыклы. Бүгенгенең кадерен белү өчен үткәнебезне белергә һәм аның истәлекләрен кадерләп сакларга кирәк. Мәктәбебездә 1991 елдан туган якны өйрәнү музее эшләп килә. Музейны ачуга 1985-90 елларда Закирова Дания Якуб кызы зур көч куя. 1995 елда мәктәп музее статусын алуга ирешәләр. Хәзерге көндә музей белән тарих укытучыбыз Раилә Илгизовна җитәкчелек итә. Күп төрле һәм эштәлекле экспозицияләр укучыларга туган төбәкнең үткәнен өйрәнергә, тарихның төрле чорларында авылыбыз үсешенә зур хезмәт куйган шәхесләребез, Бөек Ватан сугышы каһарманнары турында күбрәк белергә ярдәм итәләр. Мәктәбебез тарихы фоторәсемнәрдә, альбомнарда чагылыш таба. Тарихи истәлекләргә күз салсак, мәктәбебез тарихы 1917 елга барып тоташа. 1917 елда яңа типтагы башлангыч 4 класслы совет мәктәбе ачыла. 1928 елда 4 еллык типовой мәктәп төзелә. Тик бу мәктәп 1943 елның кышында янып көлгә әйләнә. Мәктәпнең ашханәсе була. Мәктәп янгач балалар шунда укыйлар, аннары мәчеткә күчәләр. 1949 елда авылда 4 класслы яңа мәктәп төзелә. Соңыннан ул 7 еллыкка әверелә. Мәктәп ачылганда класслар керосин лампасы белән яктыртыла, утын ягып җылытыла. Мәктәбебез 2015 елдан Курсабашты гомум белем бирү мәктәбенә әйләнде. 2015 уку елында сыйфаты югары булган өчен мәгарифтә югары сыйфатка ия исемле диплом тапшырылды. Хәзер яңа информацион технологиялар чоры. Кешегә мәгълүмат алучы бик күп мөмкинлекләр тудырылган. Шулай була карамастан, китап белем ачкычы булып кала бирә. Хәбәрчебез Булат Габделхаков китапханәдә сезне аңа бирәбез. Театр шишене бүлмәсеннән башланса, мәктәп китапханәдән башлана.
Мәктәп китапханәсе балаларны бушлай рәвештә китаплар белән тәэмин итүче бердән-бер оешма. Безнең мәктәп китапханәчесе югары белемле педагог Зөлфия Рашатовна. Мәктәп китапханәсе һәр укучыга һәм укытучыга төпле белем базасы булдыруда төп таяну ноктасы булып тора. Китапханәбез 1987 елдан бирле эшләп тора. Мәйданы артык зур булмаса да, анда бик күп мәгълүмат саклана. Белешмә сүзлекләр, методик ярдәмлекләр, дәреслекләр, мотор әдәбият, вакытлы матбугат, һәммәсе бүгенге укучыга багышлана. Китапханә серләр дөньясында ул. Һәр укучы анда мөстәкыйль рәвештә юл таба белсен өчен дәреслекләр, методик ярдәмлекләр бүлекләргә урнаштырылган. Дәрестән чыгарга кыңгырау шалтырауга укучылар кирәкле мәгълүмат алу өчен китапханәгә юнәләләр. Бөек язучы, зур фикер иясе Максим Горькийның шундый сүзләре бар. Китапны яратыгыз, ул белем чишмәсе. Чыннан да, китап безнең аерылгысыз юлдашыбыз, иң яхшы достыбыз. Мәктәп ул һәр укучы һәм укытучы өчен икенче йорт булып тора. Бу мәктәптә бар нәрсә дә бергә үрелгән. Балачак һәм үсмер чор, хыял һәм чын барлык, гыйлем һәм сәнгать. Хәбәрчебез Әдилә Зиганшина математика дәресендә. Хәзер сезне аңа бирәбез. Укытучы булып эшләү ул зур мәртәбә. Балаларны үзенеке кебек якын күрүче кеше генә мөгаллим була ала. Бары тик укытучы гына бала күңеленә изгелек орлыклары салып, аның шытып чыгып уңыш бирүенә ирешә ала торган олы кеше. Укытучы ул укучылары өчен алны-ялны белми, төн йокларын калдырып, яңалык артыннан баручы кеше. Менә без шундый укытучыларның берсе Юсупов Зөфәр Закирович дәресендә. Аның һәр дәресе үзенчәлекле, мавыктыргыч уза. Ышанмасагыз, үзегез дә карагыз. Менә безнең каршыда фән олимпиадаларыннан бер үзенә 4 призлы урын алган Нагимова Зилә. Зилә, нинди фәннәрдән икән, әйдә үзең әйтеп китә. Хукук беренче, рус теле һәм җәмгыять белеме икенче, биология фәннән 3нче урын яуладым. Зилә, призлы урынны яулауның бер әсере бармы әллә? Иң беренчесе дәресләргә системалы әзерләнеп бирү, фән белән кызыксыну, укытучылар белән өстәмә шөгыльләнү һәм иң мөһиме тырышлык. Галим Томас Эдисон әйткәнчә, уңышның 1% талап, 99% хезмәт. Яисә тырышлык. Рәхмәт, Зилә. Алдагы елларда сиңа уңышлар теләп калабыз. Сәламәтлек бик популяр тема. Ул үзенә зур игътибар сорый. Кеше организмы төгә система. Анда бернинди рок түгел. Шуңа күрә аңа дөрес тәэсир итә белү зарури. Безнең мәктәптә укучыларның сәламәтлекләрен ныгыту өчен нәрсә эшләнгәнен Дилә Шәмәрданов репортажынан карап үтик. Хөрмәтле телевизор караучылар, без һәр вакыт балалар тавышына гөр килеп транспорт залда. Хәзерге вакытта Нагимов Мөдәррис Зиннур җитәкчелегендә баскетбол түгәрәге бара. Аның куласына шөгыльләнүче спортчыларыбызның матур күрсәткечләре дә бар. Мөдәррис Зиннурович, хәлләрегез эшләрегез барамы? Ярый, Аллага шөкер, бара эшләр. Мәктәп базасында 4 түгәрәк эшләп киләм: волейбол, баскетбол, шахмат һәм бокс түгәрәкләре. Түгәрәккә 15 бала йөри. Алар түгәрәкләрдә һәр даим үзләренең физик сыйфатларын үстерү һәм шулай ук уен кагыйдәләрен өйрәнүне төп максат иттереп куеп эшлибез. Ярышларда бик актив катнашып безнең алган урыннарыбыз да бар. Булар инде безнең укучыларның тырышып шөгыльләнү нәтиҗәсе. Шулай ук безнең мәктәп базасы тулыландырылып торыла. Моңа инде безнең район спорт бүлегенең ярдәме бик зур һәм шулай ук районда эшләп килүче предприятиеләрдә спонсорларның безгә бик зур ярдәме тиеп тора. Шулай ук республикада безнең төрле спортка кагылышлы программалар эшләп килә. Һәм инде менә шуның нәтиҗәсе булып безнең мәктәп базасында спорт мәйданчыгы барлыкка килде. Укучылар бик тырышып бу спорт мәйданчыгында шөгыльләнәләр. Шулай ук безнең мәктәптә Буревестник исемле спорт клубы эшләп килә. Төрле балалар төрле конкурсларда катнашалар. Һәм инде менә шуның нәтиҗәсе булып безнең узган уку елында иң яхшы авыл спорт клубы номинациясында безнең мәктәпнең Буревестник спорт клубы призер булды. Без инде алга таба да шушы нәтиҗәләребезне үстерү өстендә тырышып эшләрбез дип өметләнеп калам. Рәхмәт. Алдагы эшләрегездә уңышлар сезгә, Мөдәррис Зиннурович.
Безнең мәктәптә укучыларны һәр яклап үстерү өстенә бик күп нәрсәләр эшләнә. Дәресләрдә укучылар белемнәрен арттырсалар, дәресләрдә үткәрелгән чыгараларда үзләренең җитезлекләрен, тапкырлыкларын һәм актерлык сәләтләрен үстерүгә багышланган төрле әдәби кичәләргә актив катнашалар. Шуларның берсе дип башлангыч сыйныф укучылары белән оештырылган театр түгәрәгенә тегән мөһим. Ә хәзерге вакытта түгәрәккә йөрүче укучылар Миләүшә Фатхил Исламовның җитәкчелегендә Абдулла Алишның Шукмар белән Тукмар әкиятен өйрәнәләр. Хәзер сүзне укучыларга бирәбез. Бик борын заманда түгел, безнең көннәрдә генә булган диләр. Алга таба сөйләнәчәк вакыйга. Берәк никәйтәче булган берсе Шукмар, икенчесе Тукмар исемле. Ти-ти-ти-ти-ти-ти-ти. Поям кирәкләре, кирәк зымында, син салам. Ти-ти-ти-ти-ти-ти. Поям канала. Yaşayın olda, evim yanında, damak tuğuk, üspüdün, yıl bırklarında. Ne gidesem şunu aşayım, tabanımız mu? Evimiz sen bu saat bitti koymuş ol. Nene koydayken siz dola kaylarına. Şukmar, tukmar, uyanan tutaktırığız. Oşarlık tırışıktı, soğuklarını darığız. Selametlikin kokşadı. Üzümdekiler, bakşanlarda ötesi var, suda sibirge gerek. Kızıma da şimale görek ışını gerek. Işı bizde dizide, kümüle bulup gider. Kızım şıgalımında, mena buluşadı. Niye dikmine başıysam, telikten multik bara. Şokolad olup koymina sen bulğanı bitir bara. Şokolad tındağı şaşak, muskulların nığamaz. Mında şakar tukısına, üstsüzde tuk girişmez. Yüreğine itme bir, işlerge şıktım mene. Jayge yol vakitimne, boşqa uzdırmayın birde. Harekette bereket ikenin ınık bilmeyik. Günü bu televizor koşunda oturmayın. Saf havada şakırsan bulur ipiretemde. Kitaplar alıp kısa bulur zihrin emre. Bok konattın, kara kırılgın. Oşu besten ne bulsun? Qarabzamı su boşnağız, kumelen tanışmasın. Ey de kızım etişler aşağında bakşada yaşayın. Evinin etişleri bu, ulalarına yarata, gün sayında boka salıp, demle yapmaşata, Mitsut sırat sırpanansa, kırmemişke salışa, dışkan tuturgan minkilek, üçleymiş, üçle başa. Süt koymak kozlayan kilse, gülmine koyup dilek, üstüne bilmeli şonan şol. Haman şunu bilmeli, dışarı tan kızı geçmeli, olaşma darışsınlar, minegine tertipsizlik, naşacık durmasınlar. Şukmar, tukmar, konak seni evimsizin bir türlü yaratmayıp, rızgışını kübrek, İkinçigizge ezek bile şimdilik zor ise ikinçigiz kişi yapmalar. Ne kurarlı konuşukman, evi pisin açını esnek bilgen. Nik ölüşüme girersem aşağıda konuşalım. Senin adus tugay, seni tutup taşalmana bir müddet tugay. Şukman kübre boşa başladı. Şimdi bana asrak birden aşağında kuyruğum bırakırdan sen bana adus tugay, seni kugardan çıkmam bana bir tugay. Konak turasız, biriniz birbirinize girer bizine.
Безнең мәктәптә Хайруллина Миләшә Фатхлисламовна җитәкчелегендә оештырылган хореография түгәрәгенә дә укучылар бик теләп һәм яратып йөриләр. Ә хәзер мин сезне шул дәрескә чакырам. Миләшә Фатхлисламовна төрле халык биюләре аша укучыларга музыка ритмын аңларга, образлар тудырырга, гәүдәләрен дөрес формалаштырырга ярдәм итә торган күнегүләр өйрәтә. Түгәрәкләрдә өйрәнгән биюләре белән һәр даим төрле бәйрәмнәрдә, кичәләрдә чыгыш ясыйлар. Ромашки росу подарит, эх, любит, не любит, к сердцу прижмет, полюбит, поцелует, к черту пошлет. Все равно ромашки с ним рядом стоять, все равно ромашки чьи ласки принимать. Сорвали колокольчик, короны и росу, бросил на прощание, как прощальную слезу. Обещал ромашки ее любить, обещал ромашки росу и подарить, эх, любит, не любит, к сердцу прижмет, любит, поцелует, к черту пошлет. Все равно ромашки с ним рядом стоять, все равно ромашки чьи ласки принимать. Словно не любя, от слезы ромашки горькой такой, вырос на пригорке колокольчик другой. Эх, любит, не любит, к сердцу прижмет, любит, поцелует, к черту пошлет. Все равно ромашки с кем рядом стоять, все равно ромашки чьи ласки принимать. Колокольчик другой, обещал ромашки век ее любить, обещал ромашки росу и подарить. Эх, любит, не любит, к сердцу прижмет, любит, поцелует, к черту пошлет. Все равно ромашки с кем рядом стоять, все равно ромашки чьи ласки принимать. Эх, любит, не любит, к сердцу прижмет, любит, поцелует, к черту пошлет. Все равно ромашки с кем рядом стоять, все равно ромашки чьи ласки принимать. Безнең мәктәптә укучыларны эстетикадан тәрбияләү һәм аларның иҗади эшчәнлекләрен үстерү технология дәресләрендә дә тормышка ашырыла. Технология дәресләрендә укучы кызлар белән Сәлихиева Ниса Кудусовна, егетләр белән Шаймурзин Илнур Корбанова шөгыльләнә. Кыз балалар технология дәресендә тегү, чигү, бәйләү, ризык әзерләү һәм киләчәк хуҗабикәләр белергә тиеш күп кенә эшләрнең серләренә төшенәләр. Егетләр технология дәресләрендә агачны кул һәм агач кыру станогында эшкәртү серләренә өйрәнәләр. Эшләгән әйберләргә геометрик сыр ясап, көйдереп бизәкләр төшерәләр. Металлны кул белән эшкәртү дәресләрендә вак әйберләргә салыш, савытлар, сызгычлар, кар көрәү өчен көрәкләр һәм башка кирәк-яраклар ясыйлар. Шушы дәресләрдә үзләре ясаган әйберләрдә ярминкә, күргәзмәләр оештырыла. Бу дәресләрдә алган белемнәр безнең укучыларга киләчәктә дә ярдәм итәчәк. Ныклы белем алуда һәм сәламәт үсешнең төп компоненты булып туплану тора. Хәбәрчебез Диләрә Сабирҗанованың ашханәдәге репортажын карап үтик. Һәр тәнәфестә китапханәгә китап алырга ашыксалар, озын тәнәфестә ашханәгә юнәләләр. Анда аларны тәмле аш-сулары белән якты йөзле алсу һәм нәмзия апалары каршы ала. Күргәнебезчә ашханәбез бик зур түгел. Хөкүмәт тарафыннан туплану өчен бер укучыга 760 тиен акча бүленеп бирелә. Балалар оешмасы иҗтимаи хәрәкәтләрнең бер өлеше. Алар яшь буынлы тормышка әзерләүдә, аларның хокукларын яклауда зур әһәмият ия. Хәзер шушы эшчәнлек белән тулырак хәбәрчебез Нәгыймова таныштырып үтәр. Безнең балалар оешмасы Балкыш исемен йөртә.
Башлангыч һәм урта сыйныф укучылары белән газ тукылар иле программасына нигезләнеп эш алып барыла. Һәр отряд үз исемен, девизын, җырын, активын сайлап план нигезендә эшли. Бу отрядларга иң актив һәм оештыру сәләтенә ия булган укучыларны әйдәманнар итеп куйдык. Оешмада балаларның мөстәкыйльлегенә игътибар бирелә. Үзебез уйлап табып, оештырып, КВНнар, кичәләр, кызыклы бәйгеләр уздырабыз. Без Балкыш балалар оешмасы җыенында. Безнең тормышта анда кызыклырак һәм төрлерәк булсын өчен мәктәптә барлык шартлар да тудырылган. Дәрестән соң үткәрелгән тематик кичәләр, фән атлылыклар һәм айлыклар безгә бик күңелле үтә. Февраль ае спорт сәламәтләндерү һәм хәрби патриотик тәрбия айлыгы. Бу юнәлештә укучыларның нәрсәләр көткәнен махсус хәбәрчебез Тилүш Шамарданов продажынан белерсез. Февраль айы безнең өчен аеруча мөһим. Безнең төп чаралар Ватан саклаучылар айлыгы кысаларында итә. Программа нигезендә айлык шахмат ярышлары белән башланып китә. Чаңгы, волейбол ярышлары, сыйныф сәгатендә хәрби хезмәттән кайткан солдатлар белән очрашу, аерым программа нигезендә Аҗаган 2019 үткәрелә. Айлыкны ямаклаганда ярышларда призлы орын алган укучылар, грамоталар, истәлекле бүләкләр белән бүләкләнәләр. Безнең каршыбызда 40 ел гомерен укытучылык хезмәтенә багышлаган ветеран укытучыбыз Башаров Фәннур Шайдуллович. Ул укучыларга тормыш иминлеге нигезләре дәресләреннән белем бирә. Фәннур Шайдуллович безнең горурлыгыбыз. Ул район, республика һәм Россия күләмендә ветеран спортчылар арасында уздырылган ярышларда катнашып призлы урыннар ала. Ә хәзер тулырак танышу өчен сүзне үзенә бирәбез. 1979 елда Курсабаш 8 ел мәктәбенә хезмәт һәм физик тәрбия укытучысы булып игеләндем. Эшләү дәверендә балаларга хезмәткә һәм физик тәрбиягә мәхәббәт тәрбияләргә тырыштым. Мәктәптә техник иҗат түгәрәгә алып бардым. Район күләмендә уздырылган конкурсларда, олимпиадаларда укучыларым призлы урын алып килделәр. Үзем дә укучылардан калышмаска тырышып, спортны үз иттем. Һәм хәзерге вакытта район, республика, Россия күләмендә уздырылган җиңел атлетика һәм чаңгы ярышларында катнашып призлы урыннарны алып киләм. 2017 елда Атлер шәһәрендә уздырылган җиңел атлетика ярышында 4x100 эстафетасында йөгерүдә Татарстан командасы белән беренче урынны алдым. Мәскәүдә 400 метрга йөгерүдә 3нче урын, Пенза шәһәрендә 200 метрга йөгерүдә беренче урын алдым. Сез Курсабаш вакыты тапшыруын карадыгыз. Хәзергә шулар, алдагысын вакыт күрсәтер. Сезнең белән мин Хәсәли Вәлиуллина булдым. Сау булыгыз.